Айдар Тимирбаев. Nişikine tilesek de gayipten saklanırga, bulgalı şul көңілләрінің adashqan çaqlarida Qayşaq şit bakşa gülləri matturıra күренә. Ләкин тыя бел үзеңне, үрелмәсин үрелмә, кагылма кеше ярына. Уйлап кара тагын бер, синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Кагылма кеше ярына. Уйлап кара тагын бер, синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Әллә ярыңа бер кемдә кызыкмый дип беләсең, син аны күрә белгәндәй, ник бүтәннәр күрмәсен? Читтән җылы эзләүчеләр адым сайын табыла. Кирәк бары мизгел генә, чыксын бары җай гына. Кагылма кеше ярына. Уйлап кара тагын бер, синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Кагылма кеше ярына. Уйлап кара тагын бер, синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Әллә күз салмас дисеңме, насыйп ярың бүтәнгә? Син читтә йөргәнне белсә, аңа нәрсә көтәргә? Кагылма кеше ярына. Уйлап кара тагын бер, синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Кагылма кеше ярына. Уйлап кара тагын бер, синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Бик зур рәхмәт сезгә.